Исемнәр бакчасында. Язучы Әсхәт Айдарның Ташбай повестен барыгызның да укыганы бардыр. Ташбай повесть героеның басмачы бандаларны тотуда шик сакчыларына зур ярдәм күрсәткән батыр казак малайының исеме. Әсәрдә малайга ни өчен мондый исем кушылган булуы түбәндәгечә аңлатыла. Ташбай менә шул җирдә, ияр, кылбаулар ташланган, зур казаннар өеп куелган җирдә яшәде. Ул туган көнне киез өйнең артына чыгып утырган карчык беренче мәртәбә таш күргән. Шунлыктан балага Ташбай дип исем кушканнар. Казак халкындагы гырыф буенча дип яза автор үзенең искәрмәсендә, яңа туган балага исем табу өчен берәр карчык таңнан ук торып киез өйнең артына чыгып утыра. Шунда күзен ачкан вакытта күзенә беренче мәртәбә нәрсә күренсә, балага шул исем кушыла. Мәсәлән, Җылкыбай, Куйбай, Шурбай, Ташбикә һәм башкалар. Таш компоненты кергән исемнәр электә безнең халыкта да булган. Әйтик, профессор Гомәр Саттаровның татар исемнәре сүзлегендә Ташбай, Ташбәк, Ташмурза, Таштимер кебек исемнәр теркәлгән. Алар бала таштай нык, таза булсын дигән теләктән чыгып кушыла торган булганнар. Атаклы татар совет шагыйре Хади Такташ фамилиясендә дә таш компоненты катнашкан. Такташ сүзе ике мәгънә аңлата. Беренчесе гранит, кыя ташы, икенчесе так, ягъни ялгыз таш. Безнең элекке исемнәребездә таш сүзенеке кебек үк функцияны Тимер сүзе дә үтәп йөргән. Тимербай, Тимербәк, Тимержан, Тимерсәет һәм башка шундый исемнәрдә ир баланың тимердәй нык булуын теләү мотивы чагыла. Бигрәк тә балалары тормаган гаиләләрдә яңа туган сабыйга Тимерле исемен еш биргәннәр. Без бүген татар исемнәре сүзлегенең Т хәрефенә башлана торган исемнәре белән танышабыз. Бу бүлекчәдә баланың озын гомерле, сау-сәламәт булуын теләп кушыла торган башка кызыклы исемнәр дә очрый. Мәсәлән, Талан исеме ул хәзер Таланов фамилиясендә саклана. Сүзлек авторы аңлатканча, моңгол телендәге Далан 70 сүзеннән ясалган бу исем баланың 70 яшькәчә яшәвен теләп бирелгән. Шуңа охшаш мотив 9, 9 ай, 9 бәк исемнәрендә дә чагыла. 9 борынгы төрки халыкларда зур түшәм саннарының берсе булып йөргән һәм кеше исемнәре составында озын гомерле мәгънәсен аңлаткан. Теребай, тере исән имин бай, терегыл, терих ул, тере бул, Торсын, бала торсын яшәсен кебек исемнәрнең иштәлеге дә әнә шундый теләккә кайтып кала. Т хәрефенә башлана торган исемнәрдә таң компоненты шактый актив кулланылган. Борынгы йола исемнәрдә ул гадәттә баланың таң алдыннан, таң аткан вакытта туын белдерү өчен хезмәт иткән. Шуннан тыш ул таң кебек матур дигән мәгънәгә дә ия. Менә берничә мисал. Таңгатар, таң катар, таңны каршылаучы. Таңгатаров фамилиясендә сакланган. Таң батыр, таңда туган батыр. Бу исем татар халык әкиятләрендә очрый. Таң килде, таң атканда килде, туды мәгънәсендә. Таң сылу, таңдай матур, таң һәм сылу сүзләреннән. Таң гөл, таң гөле, таң йолдыз, таң йолдызы. Соңгы ике исем безнең көннәрдә туган яңа исемнәр. Татар исемнәре сүзлегенең бүген без күзәтә торган бүлекчәсендә безнең игътибарны әлбәттә Тукай исеме җәлеп итмичә кала алмый. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайга фамилия булып хезмәт иткән бу исемнең мәгънәсен һәм ясалышын берничә төрле аңлату бар. Әлбәттә аларның кайсы дөрес икәнлеген тәгаен генә әйтеп булмый. Биредә без шул карашлардан икесен китереп үтәбез. Профессор Гомәр Саттаров язганча, Казан татарларында әле хәзердә Туков дигән фамилия очрый. Ул борынгы төрки татар телендәге Тук исеменнән килеп чыккан. Мәгънәсе тук, туйынган, тулы, бөтен дигәнгә туры килә. Шушы тук сүзенә атау эндәшү, боеру кушымчасы ай ялганып, ризыклы, нигъмәтле бул мәгънәсендәге Тукай исеме ясалган булуы мөмкин. Татар теленең кайбер диалектларында Туктасын, Туктаргали кебек исемнәрне кыскартып, җанлы сөйләм телендә Тукай рәвешендә куллану очрый. Риваятләргә караганда, Габдулла Тукайның да ерак бабаларыннан берсе Туктаргали исемле булган һәм аны тулы исемен кыскартып Тукай дип йөрткәннәр.
Бу хакта Ибраһим Нуруллинның Тукай китабында искә алына. Ниһаят, Т хәрефенә башлана торган исемнәр арасында халык иҗат әсәрләре, фольклор геройлары аркылы киң популярлык казанган исемнәр дә бар. Мәсәлән, халкыбызның яраткан җырларыннан берсе Тәскирә дип атала. Бу исем ядкар, истәлек дигән мәгънәгә ия. Таһир Зөһрә дастаны герое Таһир исеме дә бездә бик популяр. Аның мәгънәсе саф, пак, гөнаһсыз дигәнгә туры килә.